Вот, готовимся к ифтару. Где ваши гости? Устроители? Гости ваши где? Где ваши гости? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалям. Вот кухня. Вот гости. Сейчас. Менә кунаклар әле һаман киләләр. Өстәлләр монда әзер дисәң дә була. Менә бүген без ифтар үткәрергә булдык. Кунаклар чакырдык. Ә кунаклар киләләр. Алла бирсә, утырып авыз ачабыз. Потому что он там и помогает.